Кабер ташларына килгәндә, берише вакытларда кешедән ишетәсең, андый кабер ташларын куярга ярамый икән, я булмаса исраф, бик күп шушындый мәсьәләләр. Әлбәттә, аның белән килешергә кирәк. Шундый зур ниндидер бизәлгән, бик зур, менә биек-биек ташлар куялар, аерылып торсын дигән, ансы белән килешеп тә бетмәскә була торгандыр. Адәм баласы дәфен кылынган икән, аның тамгасы булырга тиеш, аның билгесе булырга тиеш. Мәрҗани хәзрәтләре инде дөньядан үтәргә вакыт килеп җиткәч, авыру хәлендә үзенең шәкертенә, Гобәйдуллаһ дигән шәкертенә хат яза ул. Вафат булсам, мине шунда дәфен кылырсыз, ди. Дәфен кылганнан соң, ди, ике кеше күтәреп китә алмаслык таш куярсыз, ди. Ике кеше күтәреп китә алмаслык дигән таш ул шушындый булса да бер тамга билгесендә, әлбәттә, моның хәлектә түгелдер дә. Вәләкин дә ул бит инде булырга тиеш. Менә шушындый дәлил бар икән, Әлбәттә, тамга таш куелырга тиеш. Әйе, ул шул ук вакытта каберлек каралырга тиеш дигән сүз. Ул матурлыгы белән дә үзе күренергә дә тиештер дип. Әлбәттә, ул такта куелган икән, инде күпмедер вакыттан соң эчереп бетә икән. Әйе, ул бит инде безнең балаларыбыз да, оныкларыбыз да аны бит инде карап торырга тиеш, игътибар итәргә тиеш, дога кылсыннар. Әйе, дога кылырга урын булырга тиеш.